Күңел сүзләрдән арыган шокларда уй хисләрне сүз белән әйтеп булмаганда, мин шигырь язган каләм белән шигырь дәфтәре битләренә рәсем ясыйм. Әлеге сүзләрне Ринат Харис шәхси күргәзмәсе уңаеннан кереш сүз итеп язган. Күргәзмә халык шагыйренең 80 яшьлек уңаеннан оештырылды. Күргәзмәдә Эльза Әхмәтҗанова булып кайтты. Ринат Харис кебек милләтне яратучы, ата-бабаларыбыздан калган мирасыбызны барлап, мәдәниятыбызның иң гүзәл үрнәкләрен киләчәк буыннарга кадәр җиткергә омтылган шәхесләр сирәк туадыр. Йөзләгән халык телләренә тәрҗемә ителгән шигырьләр, 50 поэма, опера һәм балет либреттолар авторы Ринат Харисның беренче шәхси күргәзмәсе ерак балачакта була. 1957 елда Ялкын журналы битләрендә ул вакытта 7нче сыйныф укучысы Ринатның бер генә рәсеме бастырыла. Авыл баласы өчен монардан да зур шатлык булмый да кебек. Мин бер кайчан да беркемнән дә рәсем ясарга өйрәнмәдем. Менә мәктәптә рәсем дәресләреннән башка миңа беркем дә бернинди рәсем буенча дәрес бирмәде. Мине бер абзам Казанга алып килде. Әйдәгез ди, сине ди Казанның училищесына, рәсем сәнгате училищесына укырга кертик ди. Без бардык, анда Зуев Александр Евгений Александрович дигән рәссам, натюрмортчы директор иде. Ул минем рәсемнәрне карады да, әнекәш ди, безнең инде ди керү имтиханнары, кабул итү имтиханнары биткәнгә бер ай ди. Сез ди бик соңгарып килдегез, киләсе елга килегез дип әйтте. Киләсе елны көтеп тормадык инде. Буага 8нче класска Луначарский исемендәге мәктәпкә укырга киттем. Кайчагында менә тәнкыйтьчеләр иҗат газабы кичергән или кичерә дип язалар әймен. Ринат Максимович газап кичерми. Ул иҗат ләззәте ала. Шушы рәсем ясаудан, гармон шыгырдатудан. Аннан соң инде шигырь, опера, сюетлар, хәтта балетлар тудырдан. Аның белән без горурланабыз. Алмагач, алмасы күпкә, шагыйрь җыр күпкә сына дигән юллары бар Ринат әфәнденең. Шагыйрь күңеле эштән иҗат белән яңганда, илһам ташып торганда түзеп кара син. Аклы каралы графика техникасында иҗат ителгән эшләрен автор шигъри юллар белән тулыландыра. Бу шагыйрьне рәссам буларак, рәссамның шигъри эчтәлеген аңларга күбрәк ачырга ярдәм итә. Рәсемнәрдәге образлар сүз фикерләргә үрелеп, төгәл бер әсәргә әйләнәләр. Ринат абыйның оста, безнең яраткан шагыйребезнең менә шундый матур эшләренә карагач, аның туган ягы табигатен сурәтләвен күреп, аның табигать образлары, нидә биналарны шулай сурәтләвен күреп, безнең тамашачыларыбыз да бик сокландылар. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай үз заманында шагыйрьнең тарихта булган әһәмияте турында уйлана. Ринат Харисның моңа карата үзенең фәлсәфи карашы бар. Халык бик зур. Ул миллион телле, әмма ләкин бер генә тел әйтә ала. Шагыйрь әнә шушы халык исеменнән бер тел белән, үзенең әсәрләре белән ниндидер фикерләр әйтә. Халыкның урынбасары шагыйрь. Эльза Әхмәтҗанова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.